авылында яшәгән иң кадерле кеше без. Безгә гомер бүләк иткән, иркәләп, назлап үстергән, бар гомерен газиз балаларына багышлаган әсәебез Зилә Әхмәтдин кызы Канбулатова үзенең күркәм байрамы 60 яшьлек юбилеен билдәләй. Ул 1961 елның 26 декабрендә Күгәрсен районының Әлмәс авылында Әхмәтдин һәм Алтынбикә Кускелдиндар гаиләһендә дөньяга килә. Мырак башкорт гимназияһында 10 классты тамамлагач, Мәләвез калаһында хатылсы һөнәре буенча белем ала. Кулына диплом алган тырыш кыз туган Әлмәс авылына кайтып, хатылсы булып эшләгән сагында тормыш иптәше Гафурды осрата. Тормыш талаптары кушылынса Себер тарафтарына күсәләр. Онда инде мөхәббәт емештәре Руслан улдары тугас, кире туган яктарына кайталар. 1992 елда икенче улдары Фәнур дөньяга килә. Балаларын бәхетле, кешелекле итеп үстерер өчен бик күп көз һала безнең атай менән әсәй. Өлкән улдары Руслан Өфе дәүләт аграр университетын тамамлап, һөнәре буенча алдынгы белгечләр рәтендә уңышлы эшләп йөри. Әлеге көндә хатыны Гөлнара менән Мәләвез калаһында яшәйләр, 2 бала үстерәләр. Кызлары Саида һәм улдары Арыслан картәсәйләрен куандырып, еш кунакка кайтып торалар. Кесе улдары Фәнуриһә Әрмес авторында хезмәт итеп кайта. Уга Мәскәүдең Кызыл майданында узгарылган Еңеү парадында катнашу бәхете тия. Бүгенге көндә эшләп тә йөри. Өфе дәүләт аграр университетында укый. Тормыш әсеһенә лә, сөсеһенә лә бай дигәндәй, атайыбыз ката уруга бирешеп, бакыйлыкка күсә. Әсәебез инде кош-корт, мал карап, бакса үстерә, хаклы ялда. Әсәй, безнең өчен һин мәңгелек нур һибеүсе кояш төслеһең. Һинең менән якты ла, йылы ла, рәхәт тә. Без һинең акыллы, төпле кәңәшләреңә таянабыз. Көсле рухлы, талапсан булуыңды хөрмәт итәбез. Кешелеклегең алдында баш иябез. Һинең менән хокланып бөтә алмайбыз. Артабанғы елдарыңда шатлык куаныстар, сагу хистәр, күркәм байрамдар һәм эргәңдә якындарың булһын. Һиңә һаулык, көс-куәт, суслык һәм дәрт теләйбез. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен, үтер юлыбызга үрнәк һин, сабырһың да, олы йәнлеһең дә, безнең өчен һәр сак кәрәк һин. Рәхмәт әсәй, барыһы өчен дә без бәхетле һинең яныңда. Яшә мәңге кадер хөрмәттә, тормыш ямле, тик һин булганга. Иңизге теләктәр менән улдарың Руслан, Фәнур, киленең Гөлнара, ейәндәрең Саида һәм Арыслан Канбулатовтар. Котлаударга шулай ук Шишмә районынан, Өфе калаһынан Вәлиевтар, Гөбәйдуллиндар, Ырымбур калаһынан Кускелдиндар гаиләләре лә ихлас кушыла. Сәскәйләрен ағарыды тимә, уйлама сәй, қарытлықы турында, балында үтекен, сәскәләр кәуәт, яялдыға сәй, инең яныңа, әсәй қартайма әлі, һине битбеҙҙең йөрәк ялаһы, үтә ғүмерҙә тип ҡайғырма әле, беҙгә әле
әсәй қартаймалы, ине битбеден йөрәк ялаһа, үтә гомердә дип кайгырмалы, бедгәле гөрләп яшәйһе. Бары бит әсәйләр, акылларга кәрәк, бәдгә уларда картаймаһындар, мәңгегә улар, әсәйләр бедән, тормыштың яме, картаймалы, әсәй картаймалы, ине битбеден тормыштың яме, үтә гомердә дип кайгырмалы, бедгәле гөрләп яшәйһе. Картаймалы, әсәй картаймалы.